Исәннәрмесез, саулармысыз? Сәлам сезгә Мәскәүдән. Минем узган атнам Сочида һәм Абхазиядә йөреп узды. Кояшлы бер көндә мандарин җыйдым. Аны анда икенче төрле беләсезме ничек дип атыйлар һәм гомумән нәрсә белән чагыштыралар. Җирән алтын, ягъни оранжевое золото дип атыйлар. Мандаринлы сәяхәтем менә ничегрәк башланды. Менә китерделәр безне шушындый җиргә, Яңа елның төп символлары үсә торган җиргә. Яңа елга кадәр әле 2 ай вакыт бар, ләкин минем исә Яңа елны якынайтырга бер мөмкинлек бар. Алып килделәр мандариннар үсә торган шундый бакчага һәм тоттырдылар беренчедән менә мондый кәрҗин, икенчедән секатор. Ягъни кул белән күрәсең үзеп алырга ярамый, кирәк нәкъ менә шушындый секатор белән. Һәм әйттеләр, һәр җыелган 100 килограмм, 1 килограмм өчен 100 сум түлисе. Менә карагыз, монда мандариннарның төрлесе бар. Бар менә карагыз, яшел төстәге сәйме. Но аларның кайсысыдыр балык, кайсысыдыр юк. Капшап карарга кирәк. Әгәр дә йомшак икән, димәк ул балык дигән сүз. Менә бу мандарин, ул җирәнрәк төстә, ягъни яшел төстә түгел. Шуңа күрә әйдәгез без аны сайлыйбыз һәм кисәбез. Хоп. Менә кисеп алдык. Һәм әйдәгез без аны хәзер әрчеп тә карыйбыз. Biz onu şuşlay tezgine açıyız. Beni şuşlay ağaçtan üzüp alıp biz onu kovup karıyoruz. Hazır. Operatorga da veriyoruz. Bizim mene əligə mene şul kadar mandarin jığıldı. Demək hazır tirilep pişip işə kirişəbiz. Mandarinin tuğan yağı Hindistan. Ondan soң onu Қытайда үстерә башлыйлар. Соңыннан ул Урта диңгез ягында Италия, Греция, Испания һәм Төркиядә кутырып үсә башлый. Абхазияга исә чагыштырмача соңына барып җитә. Мандаринның беренче үсентеләрен 100 ел элеккенә китереп утырталар анда. Бүген мандарин үстерү һәм сату Абхазияда гаилә бизнесына әйләнеп, буыннан буынга күчеп килә. Җирдә шул кадәр күп ята мандарин, менә хәзер күрсәтәм. Менә монда күрәсезме? Монда ята ширгәнне дә, монда ята күрәсең. Кемдер бәлки кавып караган һәм өлгермәгәнен ачыклап аны ташлаган. Бүтән җирдә менә монда да мандариннар күп. Мин алар беләсезме? Алма шикелле, юк, алмадан да күбрәк үсә бер ботакта. Менә пожар булып хәтта янып торалар алар. Кызык. Минем күргәнем бар Төркиядә аларның ничек үскәнен. Ләкин Төркиядә алар сирәгрәк иде бер ботакта. Монда менә монда алар күпме, монда шәп. Менә монда бигыши. Мандариннар үсә торган агачның узынлыгы 4 метрга кадәр җитә. Яфраклары һәр вакыт ямь-яшел, саргаймыйлар ягъни. Ничек матур итеп чәчәк атканын күрсәгез сез, нинди хуш ис аңгып торганы турында әйтәсе дә юк. Бер агачтан күз алдына гына китереп карагыз, 800гә кадәр мандарин җыеп алырга мөмкин икән. Абхазияда мандаринның 8 сортын үстерәләр. Безгә исә берсе генә барып җитә, уншию дигәне. Абхазия мандариннары башка чит илләрдән кайткан җибештән беләсезме нәрсәсе белән аерыла. Абхазияныкын балавыз, ягъни воск белән эшкәртмиләр. Шуңа күрә кайбер алдарлар Кытай, Испания, Марокко яки Төркиядән кайткан мандаринны Абхазияныкы дип сата икән. Чөнки күршеләрдән китерелгән җимешкә ышаныч, димәк, аның авторитеты да зуррак. Сезгә ничектер, миңа елның кайсы фасылы булса да, кыш булсынмы, җәй булсынмы, менә шулай мандаринны рәхәтләнеп кабыгыннан чистарткач һәм борынга мандарин исе килеп бәрелгәч, әлбәттә бу беренче чиратта Яңа ел белән ассоциацияләнә. Башка бер генә ризык та анда ассоциациялар уятмый, нәкъ менә шушы балы мандарин сыман. Һәм менә мин үзеп алдым, бик кичкенә булса да, кичкенә дә төшкенә, ягъни тәмле булсын өчен мандарин зур булырга тиеш дигән сүз түгел. Хәтта менә шушындый кичкенә генә вак кына мандарин да бер вакытта балы да һәм шул вакытта бераз әчкелтен дә булырга мөмкин. Шуңа күрә сезнең сәламәтлек хакына. Абхазия мандариннары октябрьнең икенче яртысында өлгерә. Ноябрь башында уңыш җыюның иң кызган чоры. Дөрес булса, мандарин җыюга җирле халыкны җәлеп итмиләр. Интернет аркылы хәбәр биреп, читтән эшчеләрне китертәләр. Россиянең төрле регионнарыннан, шул исәптән Донецк белән Луганскидан, Таҗикстаннан да килеп мандарин җыючылар шактый икән. Бу җимешне сортларга аералар икән.
Тауық йомыркалары сыман әйтик ягъни. Иң ире мандариннар беренче сортлы була. Аларның диаметры ким дигәндә 7 см булырга тиеш. Диаметры 6 см булган мандариннар икенче сортлы. 5 сантиметрдагысы 3-нче сортлы. Бөтенләй дә вак мандариннар белән маташып та тормыйлар икән, юк итәләр. Шулай итеп, Абхазиядә мандаринның 1 килосы уртача 22-25 сум тора икән. Безгә килеп җиткәнче бәя бермә-бер арта шул. Ахыр чиктә безнең кило ярым килеп чыкты мандарин һәм сорадым ничегрәк сайларга иде соң өлгергән яисә өлгермәгән мандаринны кабып карарга диделәр. Ягъни яшел төстәге мандариннар да алар тәмле булырга мөмкин диделәр. Һәм әгәр дә яшелен үзеп алгансың икән, ул барыбер кайткач, каядыр берничә көн тотсаң, үзгәннән соң да ул әле караңгы җирдә өлгереп җитәргә мөмкин. Шуңа күрә менә бу лайфхакны да сез истә тота торган булыгыз. Соңыннан гына белдем. Мандаринны кул белән үзәргә ярамый. Кулга секатор алып, мандаринны койрыгы белән бергә кисеп алырга кирәк икән. Чөнки кул белән үзгән очракта койрыгы агачта кала. Койрыксыз мандарин бик тиз бозыла. Хәтта 1-2 тәүлектән ул инде бөтенләй яраксызга әйләнергә мөмкин. Менә шундый хәлләр. Сау булып торыгыз.